Құда-құдағилар iki яқтында зорлап, көштенешлер, шушы мотор бүлектер белән килгәннәр. Әйдәгез әле, менә шушы мотор көштенешләребезне барыбызга да күрсәтеп, сезне котлап шаккатырып итик әле. Карап күрәсезме? Парлы шәкшәкләр. Ай, давай. Әйдә тегендә. Welcome, давай. Менә монда безнең пәһләвәләр. Шушындай мотор күркәм үзебезнең инде тортларыбыз, бавырсакларыбыз, казларыбыз. Фруктовый наварларыбыз, әфәрин, тортларыбыз җәмәгать менә күрәсезме? Нинди генә ризык чыкканда бүген. Машалла, субханалла. Ну, Айдар, сиңа повезло, Ширбатаем бик көчле дигән сине. Так, монда килегез, монда дальше пробка создавай итмәгез инде, тегендәрәк. Әйдәгез, яртысына кирде. Күрегез әле, яшьләребез бәхетле булсын өчен дип. Нинди мотор күркәм көчтәнәчләр белән, мотор ризыклар белән килгәннәр үзебезнең яшьләребез. Афәрин, субханалла, машалла. Киргез, кир, дальше. Алгарак. Субханалла, монда кош төрләре дә. Шәкшәкләр дә, бавырсаклар да.